Үзеңне үзең уйламасаң, сине кеше уйламас. Ул гади гаиләдә туып үскән кыз. Әнисе ашсу остасы, әтисе машина йөртүче, башта хукук сакчысы булу турында хыяллана, шуның өчен махсус карате белән шөгыльләнә башлый. Тик ярыш вакытында көндәшенә ясаган җитди җәрәхәт аны спортны ташларга мәҗбүр итә. Намуслы борчый. Нәтиҗәдә 17 яшендә ул сәхнәне сайлый һәм ялгышмый. Тиз арада популярлык казана, танылу ала. Тик соңгы арада тормышында булган кискен үзгәрешләрдән соң аның шәхсенә карата булган игътибар тагында арта төште. Популяр җырчы бүген ачыктан-ачык әңгәмәгә әзер. Серләре начармы, ягымлы тавышлы, нәзакәтле кунагыбыз. Хәзер беләбез, әйдәгез, рәхим итик. Тапшыруны төшерүдә күрсәткән ярдәме өчен Сәйдәш мәдәни үзәгенә рәхмәтебезне белдерәбез. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Ачыктан-ачык әңгәмәне башлыйбыз. Бездә бүген кунакта популяр җырчы Илмира Нәгыймова. Хәерле көн, мөхтәрәм кунагыбыз. Сәлам, Ильяс, хәерле көннәр, хөрмәтле тамашачылар. Илмира, син хәзер тормыш сценарийын үзгәрттең. Тормышыңда аерылышу булды. Бик күп үзгәрешләр, кискен карьера үсеше башланып китте. Бик матур клиплар төшерәсең, җырлар яздырасың. Әйт әле, узган сценариydагы Илмира бүгенге Илмирадан нәрсә белән аерылып тора иде? Аерылышыннан да бар, әлбәттә инде узган Илмира инде 10 ел элек Илмира, хәзерге Илмира ул шуннан да аерылып тора. Беренчедән инде мин 2 бала әнисе. Аллага шөкер. Икенчедән, мин кеше сүзенә бик каты игътибар итә идем. Кеше нәрсә әйтер дип, бик каты шушы әйбергә игътибар итә идем. Хәзерге вакытта мин үземне көчле дип саныйм һәм шушы кеше сүзләренә карамыйм. Кайышланып беттең. Әйе, Аллага шөкер. Шушы сыйфатка мин үземдә ошый. Кеше сүзенә карамыйм. Кеше сүзе кеше үтерә диләр. Чөнки соңгы вакыйгалардан соң ниндидер иммунитет барлыкка килде. Бик күп әйбергә күзем ачылды, бик күп әйберләрне аңладым дип әйтимме соң. Әлбәттә инде акыл. Акыл да керәдер инде яшь барган саен. Һәм инде теге аерылганнан соң беренчедән үземнең көчле булуыма Руслан Керамудиновка рәхмәт әйтәсем килә. Әлбәттә, әлбәттә. Кеше үзгәрә, Илмира. Әлбәттә кеше үзгәрә. Ләкин ничек уйлыйсың? Кеше кайчан үзгәрә, кайчан даимилекне һәм торгынлыкны саклап кала, ягъни үзгәрми? Менә кеше үзгәрә дигән фикер белән бик килешмим. Чөнки кешенең характеры бар, үзгәрми. Ул бәлки ситуацияга карата үзгәрергә мөмкин, берәр ситуация белән, аның белән берәр хәл булса, ул шуннан соң бәлки шушы ситуацияга башкача караячак. Әмма дә ләкин характер үзгәрми дип уйлыйм. Кеше үзгәрми, синең фикереңчә? Үзгәрми. Кеше үзгәрми. Ниндидер бер әйттем бит, ситуацияга карата дип, ул хәл аны бераз гына үзгәртеп, шомартып кына җибәрәме? Аның холкы шулык каламы? Холкы шулык кала дип уйлыйм. Холкы шулык кала. Шулай да. Сиңа инде бу хәл белән очрашырга туры килде тормышыңда. Туры килде. Туры. Нинди кеше белән эшләү җиңелрәк гомумән, яшәргә җиңелрәк сиңа? Җайлашу дигән сүз дә бар бит әле, Илмира. Кеше үзгәрергә дә, кеше җайлашырга да мөмкин. Җайлашу бу дөрес сүзме? Дөрес хәлме? Кеше өчен җайлашу. Миңа калса, мәхәббәт булса, хөрмәт булса, ничек тә булса җайлашып була ул. Мәхәббәт хакына мөмкин. Мәхәббәт хакына әлбәттә инде. Бик матур фикер иде. Бик матур фикер. Без бит инде һәрберебездә уникаль кешеләр, үзенчәлекле, үз-үзен тотышы, сәләте, кызыксынулары бер-берсенә охшамаган. Әлбәттә, гаилә корганда бурыч бер дә гади түгел бит, Илмира. Ике тормышны бергә берләштерергә кирәк. Бу турыда танылган фәлсәфәче Артур Шопенгауэр шундый сүзләр әйтеп китә. Укып узыйм әле.
Кешеләр үзара тыгыз аралашуга кергәндә, аларның үз-үзләрен тотышы салкын кышкы төндә җылынырга омтылучы ике кыргый җәнлекне хәтерләтә. Аларга салкын, алар бер-берсенә сыйыналар, ләкин ныгырак сыйынган саен, бер-берсенең чәнештергән энәләреннән аларга шундый ук авырту да килә. Энәләр чәнештерү аркасында аерылышырга мәҗбүр булган җәнлекләр яңадан салкын булу сәбәпле кабаттан бер-берсенә якынаялар. Һәм шулай бер-бер атлы төннәр дә узып китә. Сорау Илмира шундый. Баланысны саклап, кешегә авырлык китермичә, ничек аны бәхетле итәргә? Һәм киресенчә, үзең шул авыртуны тоймыйча, ничек бәхеткә омтылырга? Миңа калса, Ильяс, бу сорауга җавап бирергә мин әле яшьрәктер. Ниндидер фикер әйтү, акыл өйрәтү, шуңа да карамастан, яшь барган сайын ул бит инде тәҗрибә туплана. Бер-береңгә авырлыклар китермичә ярату дидек. Икенче төрле итеп әйткәндә, рәхәт итеп ярата белү. Синең тормышыңда булдымы бу рәхәт итеп ярату чоры? Юк, инде әлбәттә мин әйтә алмыйм ярату булмады дип. Әлбәттә яхшы яклар да, ярату да әлбәттә булды. Әмма дә ләкин нишләптер 10 ел эчендә авырлыклар да китерү икенче яктан күп булды. Бу якны баста авырлыклар ягыймы? Әйе. Ярату, авырлык Шулай. теге өстенлек алды. Дөрес һәм дөрес булмаган ират һәм хатын-кызлар булмый. Шиләгенә күрә капкачы ди безнең халык Илмира. Син бүген үзең янында нинди иратны күрергә телисең? Әлеге вакытта, Ильяс, ирләр турында уйламыйм. Аңлашылды. Әйе, чөнки Аллага шөкер 2 балам бар. Алар өчен эшлим, алар өчен яшим дип әйтүм дә дөрес булыр. Иң мөһим исән сау булсыннар, яраткан кешеләребез. Ирне әйтәләр бит, менә бу вакыйгадан соң миңа бик күп негатив төште, бик күп. Хәзер дә язалар һаман ирне ириткәндә дә хатын бит, ирне шириткәндә дә хатын бит. Мин саныйм Руслан Керамуддиновны мин ириттем. Ул ширле түгел, ул хәзер аның карьерасы гырли, аны яраталар. Әлбәттә инде бәхет кенә телим. Шуңа күрә ирне шириткәндә дә дип әйтүе миңа дөрес булмас, чөнки мин инде аның белән йөреп киткәндә Илмира Нәгыймова итеп танылган идем. Ул әле сәхнәгә чыкмаган иде, Руслан. Шулай иттереп, әле беренче клибын да мин аңа төшердем үз акчама. Минем өлешем керде аның карьерасына, аның иҗатына. Шуңа күрә мин аны эшер итмәдем. Әйдә әле Илмира, балалар турында да сөйләшеп алыйк әле. Син искиткеч 2 бала анасы. Рәхмәт. Беренче чиратта бу инде табигать кануннары буенча да шулай төзелгән, хатын-кызны итеп буручы ул әни булу билгеле. Балалар тәрбияләгәндә син үзеңне тәрбияләгән сыман тәрбиялисеңме, әллә инде ниндидер бер яңалыклар да өстисеңме? Әгәр дә өстисең икән, бу яңалыклар нәрсәгә бәйле рәвештә барлыкка килде? Балаларны тәрбиялим, менә беренчедән инде әти-әниемә рәхмәт әйтәсем килә, чөнки алар биргән тәрбияне мин инде балаларга да шулай ук тәрбияләргә тырышам. Әлбәттә инде безнең бәләкәй чакта бит инде теге уенчыклар күп булмады. Мин гади гаиләдә туып үстем. Күп балалы гаиләдә, 5 балабыз. Шулай иттереп, үзең күргән авырлыкларны аларга күрсәтергә тырышмыйсың инде. Чөнки әйе, теге акчасызлык, безнең бит инде әти-әни минем бай түгел. Укырга керткәндә дә әти-әниемә рәхмәт әйтәсем килә, инде соңгы акчаларын миңа биреп җибәрәләр. Укысын гына бу бала дип Казанга. Аннары беләсеңме, менә үзем беренче акчаларымны эшли башлагач, күңелемә шундый рәхәт иде. Менә әти-әнидән акча сорамыйм. Наконец-то дип теге әнигә шатланып, әтигә шатланып шалтырата идем. Әти, әни, бу айда миңа акча кирәк түгел, үзегезгә калдырыгыз дип, бер нәрсә алыгыз дип. Хәзерге балалар инде белмим, андай авырлыкларны белмәсеннәр инде, Алла сакласын. Алар бары аерылып тора хәзерге балалар. Башка төрле. Башка төрлерәгә. Шуңа да карамастан, менә мин мәсәлән
үз балаларымны шулай тәрбиялим. Киләчәктә, мәсәлән, менә мин аңам улыма менә машина сатып алып бирәм дип, алай тәрбияләсем килми. Үзе эшләп алуын телим. Менә ул аны кадерен белергә тиеш. Психологлар гаилә тормышындагы үзгәрешләр балаларда кискен яшерен киеренкелек аша чагыла дип әйтәләр. Билгеле инде бу җиңел хәлләр түгел, ләкин шулай да син балаларны шушы тискәре якларда ничек саклыйсың? Бу мөмкин эшме? Әлбәттә мөмкин. Менә мәсәлән, мин инде бу киңәш дип әйтә алмыйм. Киңәш тә итмим, әмма ләкин минем очракта мин аерылдым. Балалар тынычлыкта, рәхәттә яшәсеннәр өчен. Чөнки бу ситуация кадәр безнең өйдә мәсәлән тыныч булмады. Нәрсәгә кирәк аларга менә ике яраткан кешенең гел талашуларын, мәсәлән әтиләрнең эшүләрен күрергә. Нәрсәгә кирәк? Хәзер алар күрмиләр, әмма ләкин инде әлбәттә аралашалар. Алар миңа калса хәзер тагын да бәхетлерәк. Чөнки тыныч әтисе белән дә аралашалар. Бернинди кышкыруларын да күрмиләр, күз яшьләрен дә күрмиләр. Бу күбрәк балалар хакына эшләнгән адымың да булдымы? Әлбәттә инде. Балалар хакына да мин бу адымга бик озак бардым. Әмма ләкин ничектер әйтәләр бит урысча крик души. Мин Жан ачысы белән. Әйе, минем кемнәндер ярдәм сорыйсы килә башлады. Шуңа күрә мин вайберне ничектер чыгардым һәм шуның белән зур нокта куйдым. Миңа чыгаргач, ничектер күңелемә җиңел булып китте, чыннан да җиңел булып китте. Бик күп хатлар яздылар, поддержка белән. Аннары бит миңа бит аерылды мин 1 ел, ул бит миңа бирмидер аерылуны, ул анда аның связьлары, ул даже судка бармайды. Мин гел йөридем, кайтуыма ул көлеп, таң күчерделәрме? Каян белә иде ул аны, ул бит бармады да. Аннары ниндидер менә зур кешеләр шушы судьяларга шалтыратып аерып та куйдылар. Аерылуны бирделәр инде. Шуңа күрә шундый хәл. Кискен күчеш ясый әле чын мәхәббәт ягына Эльмира. Чын мәхәббәт ул ике тигез хукуклы автономия федерациясе. Алар бер-берсен йотмыйча, киресенчә тулыландыра һәм үстерә ди язучы Борис Акунин. Синең фикереңчә, чын мәхәббәт булсын өчен ир-ат белән хатын-кыз бер-берсенә нәрсә бирергә тиеш? Чын мәхәббәт булсын өчен бу бик зур эш. Ике яктан да, бер яктан гына түгел, ике яктан да. Әлбәттә, инде шушы менә җылылыкны саклап калу. Ул башта бер әйтәләр бит, 3 ел гына мәхәббәттә яшисең, аннары әлбәттә инде ул зур тырышлык ике яктан, ул бер-береңдә булган мөнәсәбәтне саклап калу, бер-береңә карата хөрмәт итү. Ул мәхәббәт дигәнне син тойдыңмы? Тойдым инде, тоймадым дип әйтә алмыйм. Әйтәм бит, яхшы яклар да булды, әмма ләкин Кем күбрәк бирде сыман сиңа бу уртак мәхәббәт өчен? Монда инде мин күбрәк тырышканмындыр дип уйлыйм. Мин күп әйбергә күземне йомдым. Менә аны халык кына белми һәм белмәячәк тә, чөнки мин чыгарган әйбер ул моның хәтлек кенә. Шуның өчен дә миңа бик зур негатив төште җилкәләремә. Әмма ләкин мин бу авырлык өчен бик рәхмәтлемен, чөнки карашларым бик күп әйберләргә үзгәрде минем шушы ситуациядән соң. Рәхмәт Эльмира, шушы фикерләрең өчен, җиңел булмаган темаларга аралашканың өчен. Ачыктан-ачык әңгәмәбезнең беренче өлешен тамамлап, рекламада карап узыйк әле. Бездә реклама. Ачыктан-ачык әңгәмәне икенче өлешенә әйләнеп кайтабыз. Әйсезгә төшерәм. Бездә бүген кунакта популяр җырчы Эльмира Нәгыймова. Кабаттан хәерле көн, Эльмира. Хәерле көннәр. Эльмира, без инде
Әңгәмәбезнең беренче өлешендә җитди темалар турында сөйләшеп киттек. Әйдә бу өлештә күбрәк Аллага иҗат, шөкер, авыр киләчәк, темалар. авыр темалар артта калды. Артта калды. Иҗат, киләчәк турында да әзрәк сөйләшеп узыйк әле. Әлбәттә инде билгеле, яңа җырлар язу ул җиңел эш түгел. Без синең авыздан төшкән яңадан яңа матур җырларны һәрвакыт ишетеп һәм сокланып торабыз. Күбесен үзең иҗат итәсең. Рәхмәт, әйе. Менә шушы тормышыңда булган соңгы хәлләргә дә бәйләп инде бу сорауны без сиңа яудырабыз. Яңа җырлар ул шулай да моңсу чакларда күбрәк туамы, әллә тормышның бәхетле чакларындамы? Беләсеңме, былай да туа. Менә бу хәлдән соң минем 5 минут эчендә соңгы бию дигән җыр барлыкка килде. 5 минут içinde тудымы ни? 5 минут эчендә менә ышанасың килсә ышан. Менә шундый теге күңелдәге булган бөтен ничектер хисләр, монда бөтенләй бер җыелып, менә шулай шушы җырны җылы яздым мин. Әйе. Һәм бу җырны бик каты яратып алдылар. Әле татар эстрадасында 2 миллионга якын прослушиваниелар булмады. Әйе, ул җырны хәтта урыслар тыңлый. Алар аңламыйлар нәрсә турында, әмма дә ләкин менә шушы хисне тоялармы соң, белмим, нәрсәдер задевает дип әйтәләр. Һәм бу җырдан туеп булмый дип әйтәләр. Күңел кылларына үтә кешене. Әйе. Шуңа күрә бу вакыйгалардан соң шушындай җырлар туа дип әйтәсем килә. Кызым, димәк инде сиңа моңсу чакның бәхетле чакның аермасы юк. Иҗат чишмәсе ул ага. Акрын гына агып тора. Аңлашылды. Соңгы имиджың инде әлбәттә замана тенденцияләре буенча үзгәртелде Илмира. Әфәрин диясе килә. Шулай да иҗатыңа тагын нинди төзәтмәләр кертергә телисең? Репертуарың үзгәрәме? Бәлки продюсерың барлыкка килер? Продюсер белән эшлисем килми, чөнки мин 7 ел продюсер белән эшләдем инде, беләм нәрсә икән. Үз-үземә эшләү күбрәккә җиңелрәк, рәхәтрәк. Җырга карата инде әлбәттә замана белән алга атлыйсы килә инде. Хәзерге вакытта минем тамашачым үзгәрде, минем күбрәк хәзер яшьләр яратып тыңлый. Шуңа күрә күбрәк яшьләрчә җырлар иҗат итәм. Күңелем дә шулай тели. Һәм күрәм публикам минем яшьләр. Һәм әлбәттә инде халыкчан җырлар да өлкәнрәк тамашачыларым өчен дә җырларны яздырган атмын. Син хәзер чәчәк атасың. Хәзер атам. Бу чәчәк атуның сәбәбе сусаумы? Гомә сусап торасың яңа иҗатка. Ничек аңларга? Белмим, минем күңелем тыныч, Аллага шөкер. Күңел тынычлыгы мөһим. Күңел тынычлыгы булмаса бер эшең дә бармый, бер нәрсә дә бармый, яшисең килми гомумән. Күңел тынычлыгы булса, яшәү дә рәхәт, эшеңне дә алып бару рәхәт. Һәм инде ничек дип әйтим, кешене белмичә начар әйберләр язу миңа калса ул бәхетсезлек. Ул кеше бәхетсездән шулай яза. Шуңа күрә бөтен кешегә бәхет телим, күңел тынычлыгы телим. Чөнки бәхетле кеше ул башка кеше бер кашан начар әйбер язмаячак. Барыбыз да бәхетле булыйк дигән теләктә калыйк. Амин. Синең өчен авторитетлар бармы? Син алардан үрнәк аласыңмы? Әгәр дә үрнәк алсаң, кайсы урыннарда? Җыр буенча, әлбәттә инде Салават абый, Зәйнәп апа, Гүзәл Уразовны бик каты яратам, Илсия Бадретдинова. Һәм инде минем барлык яраткан дусларым ул Гөлназ Сираева, Ландыш Нигъмәтҗанова, бик күп алар. Тормышта инде ул, тормышта мин әйтеп карыйм инде ул әти-әниеңдер. Ансы бер сүзсез. Үрнәк кеше инде ул синең өчен әниең беренче чиратта хатын-кыз буларак, инде терәк буларак әтиең әлбәттә. Аллага шөкер, исән саулар. Мин үземне бик бәхетле кеше итеп саныйм хәзерге вакытта, чөнки яраткан кешеләрем исән сау, янымда. Алар минем зур терәгем, алар миңа көч бирүчеләрем. Аллага шөкер. Музыка өлкәсенә килсәк, синең музыкаң авторитетларга бәйле рәвештә алардан үрнәк алып туамы? Әллә син бернинди дә калыпларга, шаблоннарга буйсынмыйча үзеңнең музыкаңны иҗат итәсең? Үземнекен. Минем үземнең стиль уже. Үзеңнеке бар. Үземнең стилем бар. Аны инде тамашачы да күрә. Аерылып торам дип әйтсәм дә дөрестер инде. Чөнки үземнең стилем бар. Җыр язу. Стильне булдыру иң авыр эшләрнең берсе инде иҗатта.
Шуның өчен монда да сиңа кул чабып китмичә мөмкин түгел. Хыяллар турында сөйләшеп китик, Илмира. Нинди хыялларың тормышка ашуларын көтә? Хыяллар турында әйтергә ярамыйдыр инде. Шулай да. Мисал өчен Хыялсыз яшәп булмый әлбәттә бер кешегә. Әлбәттә, иҗат өлкәсендә бәлки яңа мәйданчыклар турында, яңа форматтагы концерт программалар турында хыялланасыңдыр. Әлбәттә. Хәзер Алла бер салат теләсә, бик күп тамашачы көтә минем. Нишләп син концертлар белән йөрмисең? Бик күп иҗат дусларым, син бит хәзер пик сине сөйлиләр, син хәзер шушы сөйләгән вакытта концертлар куярга тиеш, халык агылып барачак. Юк, мин аның артыннан кумыйм. Ул зур эш. Ул теге киттең дә концерт куйдың түгел, ул бик зур эш. Алла берсе сентябрьдән яңа үземнең концерт программам белән чыгасым килә тамашачылар алдына. Алла берсе. Иң мөһиме дөньяларыбыз тыныч булсын әле бит. Тыныч булсын. Бу урында күпләр җавап тапкандыр инде. Бу адымы синең имеш пиар өчен эшләнде, үзенә тамашачылар җәлеп итү өчен, ләкин син хәзер үзеңдә җавап бирдең. Бу гомумән аның өчен эшләнмәде, һәм син концертлар белән чыгарга, акча эшләргә атлыгып тормыйсың. Бу синең күңел яраңа иде. Миңа калса җавап табылгандыр дип уйлыйм. Җитлеге ул читтән ярдәм көтеп яшәүдән үзеңнән ярдәм табуга күчү ди танылган психотерапевт Фредерик Перлс, Илмира. Сиңа бүген икенче яртыңдан башка җиңел түгелдер бәлки. Менә ул барысында җиңеп чыгам дигән эчке көч синдә ничек формалашты? Алга барудан курыкмыйсыңмы син? Алга барудан куркырга минем хакым юк, беренчедән, чөнки минем 2 бала. 2 балаң тора артында. Минем җаваплык зур. Икенчедән, миңа хәзерге вакытта күпкә җиңелрәк, чөнки минем груз төште. Ансын турында әйтмим, мин Аллага шөкер, мин бик көчле, шушы көчле булуыма әлбәттә инде әти-әниемә рәхмәт әйтәсем килә. Алар мине бик балавы итмәделәр. Мин үзем бөтенләй бергә тырышып, үземне ясаган кеше, үземне җырчы иткән кеше, бернинди Йомлы куллап иларсыз. Шуңа күрә мин горурлык белән әйтә алам, үземне җырчы иткән кеше үзе ул мин, һәм аның өчен минем әтигә, әнигә рәхмәт әйтәсем килә. Һәм алга барудан әлбәттә куркмыйм, алга. Сиңа барыннан да бигрәк үзеңдә нәрсә ошый, нәрсә ошамый? Идеаль кешеләр булмый дибез. Юк, нәрсә ошый дип мактанып утырмыйм инде хәзер. Бугай бер ошый. Нәрсә ошамый? Горурлыгым бар. Әйбәт сыйфат дип саныйм. Кешедә хатын-кыз горур булырга тиеш инде, әлбәттә. Әз генә булса да. Аннары усаллыгым бар. Бармы усаллык синдә? Бар, мин бик усал. Менә бит безнең янда ул бигә ят. Юк, усаллык кирәк хәзерге заманда. Тормыш шулай үзеннән үзе усал ясый кешене. Тормыш ишеткәнем бар бу турыда усалландыра ди. Шушы сыйфатлар әз генә зашкаливать итә. Аны әз генә кирәк үземдә. Шушы ошамый. Иҗат кешесе, җырлар язучы буларак ниндидер сәер кирәкмәгән якларың юкмы? Менә мин җыр язганда миңа тиергә ярамый. Менә ул вакытта берсе килеп керсә агаләгәчәк. Бу турыда әйткәнем бар. Чөнки менә процесста мин отвлекать итәргә ярамый. Менә кирип китәм мин. Шул иҗат ягыннан инде. Менә кирәк, кызык икән. Булай инде сиңа үзеңдә барысы да ошый дип әйтергә мөмкин. Тулы ышанычлы рәвештә. Һәр кеше сыман инде. Һәр кеше сыман. Һәр кеше шулай бөтен ягы ошыйдыр инде. Шул турыда сөйләшеп тә киттек бит, тапшыруның башында да кеше үзгәрә аламы? Үзгәрергә сәләтлеме кеше? Һәр кешенең үзеннән тора инде, ләкин характер, холык бик үзгәрми дип саныйм бар кешенең холкы. Холык шул кала инде. Кала. Ошаган, ошамаган якларны да. Аны бәлки качырырга мөмкин кеше янында. Менә мин үзгәрдем дип, менә кешегә ул ничектер аны теге артист сыман уйнарга мөмкин кеше янында. Әмма ләкин бары эштә үзгәрми ул. Миңа калса. Ничек бар шулай ярат дигәнне хатын-кыз ничек кабул итә? Ничек бар шулай ярат? Ул инде
тышкы кыяфәткә карата мөмкин, ничек бар шулай яратыйм, әмма теге ике пар арасында бер-берсендә бер нәрсә ошамаса, ошо шей берне үзгәртә алмаса, ул аңа әйтергә мөмкин. Менә ничек бар ярат инде матурым. Әйме? Характер ягыннан карасаң, алай ничек бар ярат дип әйтеп булмый инде монда. Монда эшләргә кирәк. Мәхәббәтне саклау өчен. Әйе. Шулай да эшләргә кирәк. Кирәк инде. Ул ничек бар шулай ярат, ул теге полюби меня такой, да полюби меня такой, полюби меня такой, какая я есть. Ничек бар шулай ярат. Кыяфәтне әйтергә мөмкин теге. Аңлашылды, Илмира, аңлашылды. Без инде хәзер соңгы вакытларда тамашачылардан шундый фикерне ишетәбез. Илмира Нәгыймова ира җырчылар белән дуэт җырлый башлады да, ягъни ирен яшь сөйәркәгә алыштырды, гафу итегез. Бу инде әлбәттә беренче чиратта Марат Яруллин белән җырлаган, популярлык яулаган соңгы бию җыры турында бара. Мондый фикерләргә синең үзеңнең карашың нинди соң? Ой, бу теманы әйбәт әле күтәргәнгә, чөнки халык менә нәрсә күрә, шуңа ышана. Менә әлбәттә яш, ул минем инде икенче хейт минем өстемә төшкән, беренче аерылу чыгарганым, а бусы инде дуэт. Имеш мин Руслан Керамуддиновны Марат Яруллинга алмаштырдым. Мин инде шу хәтлек акылсыз хатынмыни. Әгәр дә шулай да була калса, мин аны күрсәтер идемме? Мин аны шыпырт кына йөрер идем мәсәлән, Алла сакласын инде. Әмма ләкин бу бит иҗат. Кем белән дуэт җырлыйсың, ул аның белән йөри дигән сүз түгел бит инде. Мәсәлән, хәтта ан берсе белән дуэт җырлыйм икән, аның белән йөримме инде? Мин 10 кеше белән дуэт җырларга магу. Аның бит инде бөтенесе белән дә йөри дигән сүз түгел. Маратка килгәндә инде без инде көлә башладык. Без инде аның өстендә тегенчектер менә монда пиар дип әйтсәң дә була. Без инде Марат белән көләбез генә. Ничектер акланасы килмәй, югалай түгел. Сез нәрсә дип. Ярар, ничек уйлыйсылары килә, уйласыннар инде. Без моңа инде кыска гына җавап бирик. Бу бары тик эш. Эшкә. Шәхси тормышка кагылмый. Юк. Син бер нинди дә Марат Яруллиннар белән очрашмыйсың. Бу аерылышу аның өчен булмады. Юк инде әлбәттә. Менә тамашачылар җавапны ишеткәндер дип уйлыйм. Синең үзеңә ошый һәм ошамый торган сыйфатларың турында сөйләшеп китте холкыңның Илмира, ә хәзер ачыклыйсы калды тамашачыларга синең кайсы сыйфатларың ошый һәм ошамый. Моңа мисал иттереп минем китерәсем килә, күптән түгел социаль челтәрләреңдә 100 роза тотып торган фотосурәтеңне урнаштырдың. Бу инде әлбәттә халыкта зур кызыксыну уятты. Күп тамашачыга бу кутырту алымы сыман тоелды. Синдә менә бу кутырту сыйфаты бармы һәм син аны үзең ничек бәялисең? Ул инде безнең эшебезнең бер өлеше дә дип әйтсәң дә була, чөнки артист булгач инде кытыртып та аласың әзгенә тамашачыны. Розаларга килгәндә әйтеп китәсем килә, әлбәттә инде аерылышкач розалар бик күп килә башлады. Менә шушы куйган розаларны мин хәтта белмим кемнән икән, һаман да белмим әле. Шулай ук теге социаль челтәрләргә чыгардым инде, рәхмәт дип. Бәлки ул мине ярата торган тамашачыларның берседер. Иҗатымны үлеп ярата торган. Синең иҗатыңа гашыйк, ләкин яшерен булып каласы килгән бер хөрмәтле тамашачы. Шулай дип кенә калдырып. Үзеңә бу кутырту. Кутырту инде соңгы вакыйгалардан соң хәзер розада күрсәтергә ярамый инде. Аларга инде ул кутырту кебек тоеладыр. Чөнки теге Тагын шул сүз булды инде. Шул арада кемнедер тапканда менә инде 100 роза бирелек кешене. Шул гафу итегез, шул җырчылары түгел микән инде. Шундый уй барлыкка килде. Юк, аны мин куймаска да мөмкин инде бер карасаң. Ну, җырчы булгач статистиканы күтәрә кирәк. Кеше яза, кеше сөйли һаман. Бу шулай ук пиарның бер өлешенә керә торган. Шул реклама, пиар дигән әйтергә кайтып кала. Моңа да ачыклык керттек, әйдә тамашачы әле үз саклап утырмасын, 100 роза ул бары тик эшнең бер өлеше генә. Без бу сорауны махсус ахырга калдырдык, Илмира. Әгәр дә син тылсымчы булсаң, хәзер тормышыңда нәрсәне үзгәртер идең? Хәзерге вакытта мин, Аллага шөкер, үземнең тормышым белән канәгать. Үткәннәр, бөтен әйберләрне кабул иттем, алай булырга тиеш булган. Чөнки алай булмаса, мин хәзерге Илмира Нәгыймова булмас идем. Шуңа күрә Аллага шөкер, канәгатьмен, яраткан кешеләрем янымда, исән сау булсыннар, иң мөһиме. Һәм һәрбер тамашачыга исәнлек телим, яраткан кешеләр гел янында булсыннар, исән сау булсыннар, сәламәт булсыннар, һәм инде гел сөендереп кенә торсыннар.
Димәк, тылсымчы Эльмира Нәгыймова бүген тормышында булган барлык үзгәрешләрдән дә канәгать. Канәгать, Аллаһка шөкер. Рәхмәт сиңа, Эльмира, бүгенге ачыктан-ачык әңгәмәгә, фикерләреңне туплап килгәнең өчен. Бу синең өчен җиңел адым булмады. Үткән вакыйгалар, аерылышуың турында сөйләү, әлбәттә беркем өчен дә бу җиңел түгелдер, ләкин син батырчылык иттең. Шуңа күрә бүгенге ачыктан-ачык әңгәмә өчен сиңа барлык тамашачылар исеменнән рәхмәтемне җиткерәм. Сезгә дә бик зур рәхмәт. Инде кадерле яраткан тамашачыларыма нәрсә дип әйтәсем килә? Хәния апа Фәрхинең җырдагыча үткән инде. Алга кара. Үткән юлны матур үтик без. Гомерләрне үлемәс җыр итик без. Үкенмәслек итеп китик без. Үкенмичә һәммәбезгә дә яшәргә насыйп булсын. Афәрин, Эльмира. Чынлап та бергә булып, бердәм булып яшик. Рәхмәт бүгенге ачыктан-ачык әңгәмә өчен. Рәхмәт. Тапшыруны төшерүдә күрсәткән ярдәме өчен Сәйдәш мәдәни үзәгенә рәхмәтебезне белдерәбез. Шын дусларың, тугры тамашачыларың нинди генә хәл булмасын, һәр вакыт синең белән бергә булар, сиңа ярдәм кулын сузар. Бу фикерне без бүген Эльмира Нәгыймовадан да ишеттек. Чынлап та, һәр вакытта да бер-беребезгә ярдәмчел булып яшик дигән теләктә. Без ачыктан-ачык әңгәмәне тәмамлыйбыз. Рәхмәт бүген безнең белән бергә булганыгыз өчен. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.